Hayırlı kün muhterem televizor караучылар. Бүген май айының 1 җомга көнендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Безнең татарда китап элек-электән ипи белән бер рәттән йөргән. Берсе тамак туклыгы өчен булса, икенчесе рухи язык ролен үтәгән. Бүген тамагыбыз шөкер тук, әмма рухи катлык торган сайын үзен ныграк сиздерә. Әлеге проблеманы ничек хәл итәргә? Гомумән алганда, аны хәл итеп буламы? Әлеге һәм башка сорауларны, катлаулы сорауларны җавап табу өчен без бүген студиягә татарның иң өметле язучыларыннан берсен чакырдык. Рөстәм Госман улы Галиуллин 1987 елның 26 ноябрендә Арча районының Наласа авылында укытучылар гаиләсендә туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарихы факультетына укырга керә. Аспирантурада укый. Укыган чагында ук республикада чыга торган газета-журнал редакцияләрендә эшли. Идел яшьләр журналының баш мөхәррире итеп билгеләнә. Татарстан Фәннәр академиясының тел, әдәбият һәм сәнгать институтында өлкән фәнни хезмәткәр, гыйльми сәкәти булып эшли. 2018 елдан башлап Казан утлары һәм Мәйдан журналларының баш мөхәррире, язучы, филология фәннәре кандидаты Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты. Хатыны Эльвира белән бер ул һәм бер кыз үстерәләр. Хайырлы көн, Рөстәм. Вакыт табып, шундый кызу урак өстендә дип әйтәбез инде, вакыт табып туры эфирга килү өчен бик зур рәхмәт. Урак өстендә дип әйтүем тик торганнан түгел, газета журналлар алар һәр ярты ел сайын тираж дип, яздыручылар дип, абунәчеләр дип бер теге мавыгып ала торган вакыт эш чыруылыймы? Аңламаган кешеләр өчен дип әйтәм инде. Булай безнең тапшыру башында әйтелде бит инде, татар безнең гомер-гомергә китап укыган дип әйтәбез. Ләкин заман белән бергә үзгәрә, бөтен милләт тә, безнең халкыбыз да хәзер әзрәк укыйлар. Бөтенләй укымый безнең татар дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Менә ике журналның баш мөхәррире буларак бундай кешеләргә җавап ничек булыр икән? Укыймы татар? Нинди китаплар укый, нәрсә укый татар бүген? Хәерле көн, җомга мөбарәк булсын. Гадәттә бездә бит инде шулай, әгәр кеше үзе укымый икән, кеше китап укымый дип әйтә. Инде әгәр дә мәсәлән бер китап турында да укырлык түгел дип әйтә икән, димәк ул үзе укымый торган кеше әйтә инде. Укый торган кеше беркайчан да алай әйтми, чөнки алар һәрвакыт бар һәм булган. Үзенә укырга да әйбер таба ул. Дөресен әйткәндә мин Казан утлары журналының редакторы, Мәйдан журналының үз редакторы бар. Ул теге бер чорда шулай булып алды, шалдыны ярдәм йөзеннән инде. Дөресен әйткәндә, элек бездә бит хәзер укучыларны совет чоры белән чагыштыру һәрвакыт бара бит инде. Ул вакытта әйтик, зур миллионлы тиражлар, китапларны кыда, газетларны кыда, журналларны кыда. Ләкин ул вакытта бит әле интернет булмаган, башка чор. Бүген әгәр без карасак, китап укучылар саны, әдәбиятны укучылар саны мин кимәгәндә дип уйламыйм. Чөнки әгәр без социаль челтәрләрне һәм сайтлардан электрон вариантта укучыларны санасак, ул шул сан килеп чыгады дип уйлыйм. Хәтта менә безнең шушы Казан утлары журналының бер сайтында гына да көнгә 8 меңләп карау бар. Инде теге аудиториясе шитләдә 30 меңләп. Көн сайын укып карап бара торган. Димәк бит инде ул бу безнекең әйтәм әле мин. Димәк инде бу бит инде укучылар бар дигән сүз. Әйтик, менә китап радиосында кайбер авторларны 50-60 мең кеше тыңлый икән. Булар бит инде аларны да без укучылар санына көтә алабыз. Әгәр шул яктан карасак, әдәбият белән кызыксыну кимәгәндә дип уйламыйм. Гомумән безнең татар халкы инде ул китаплы халык бит инде. Хәтта шушы үзебезнең мөселман илләр арасында булык, төрки илләр арасында чагыштырсак та, татар кешесе һәрвакыт китап сүзе белән сөйләшкән һәм инде генофонда шуңа күрә дә бүгенгә кадәр сакланып килә. Нәкъ менә шушы китаплы, әдәбиятлы, сәнгатьле халык булганга күрә. Безнең халык, мин хәзер яшьләр дип әйтәбез. Бүгенге яшьләр һәр вакытта менә укысаң нәрсә була һәм укымасаң нәрсә була. Чөнки безнең бөтен нәрсә өчен без акчага күчергә әйләндек, менә ул фәлән тәнкә тора, бу тегән тәнкә тора. Менә моны булай эшләгәннән соң мондай нәрсәгә ирешергә була дип, менә андый кешеләргә җавап. Дөресен әйткәндә, менә ул яшьләрне дә алай гына бүлү ягында түгел инде мин. Гомумән хәзер шушы эштә эшләгәндә анализын бит инде әзрәк кенә. Кем укый безне дигән, әдәбиятны кем укый дигән. Үзебезнең дә үткән студент елларын карыйсың, гаилә кырып җибәргән елларны карыйсың. Шуннан да бер кешенең бер мәктәп чорында укыган кеше укый инде ул әлбәттә, ләкин бер чорда
шушы этик университетта укганда аның үзенең программасы бар бит инде бик нык кына. Аннан соң аннан соң инде әйтик гаилә кыргач тормыш башлап җибәргәндә бик күп проблемалар алдында каласың бит инде. Күпмедер дәрәҗәдә укучы генә. Ләкин гадәттә кеше барбер бер 45 яшьтән соң дип әйтгәндә яңадан кайта. Яңадан кайта. Менә мин дә бик күп кешеләрне шулай күзәтәм. Нинди әсәрләр бар дип яңадан укый башлаган кешеләр бар. Димәк инде яшьләрнең алай гына теге прагматик якларында гына әлбәттә алар да хаклылар. Тормыш булгач ансында дип бара. Ләкин инде галимнәр тарафыннан да расланган укыган кешенең инде аның әйтик күзаллау масштабы бөтенләй икенче, аның тормышка карашы икенче. Безнең татар китап кына укып калмыйча театрында бик ярата. Театр менә бу республикадагы театрлар һәр вакытта да аншлак, һәр вакытта заллар тулы. Мин бу шарахта тик торган әйтүем түгел, менә күптән түгел генә Камал театрында булган көзге кайтаваз спектакле бик зур яңгыраш тапты тамашачыда. Ниһаять дип әйтүчеләр булды, менә заманча дип әйтүчеләр булды. Бу сезнең пьеса буенча куелган спектакль. Прозадан драматургия күчү ничек бу? Күбрәк аудиторияны алыр өченме ул әллә теге Мөдәррис Аглямов әйтмешли Сбербанкның бер филиалы булган драматургия күчү ул ничек бу? Дөрес әйткәндә, драматургия ул минем пьесаларны электән яратып укыйдым. Кичкенәдән пьесаларны нәкъ менә әдәби әсәр буларак яратып укыйдым. Инде спектакльләрне карау шулай электән килә. Миңа бик күп язучылар һәрвакыт әйтәләр иде. Сиңа пьеса язарга кирәк дип. Күптәннән синең прозаңда ул пьеса бар дип. Мәрхүм Хәлим Җәләйләр әйтә, Раул Шәрәфи менә геләйтеп килә иде. Канат куючылар булды име? Һәрвакыт бар иде. Сиңа пьеса язарга кирәк дип. Бу спектакль пьеса ничек язылды? Яңа татар пьесасы конкурсы игълан ителде. Мин дә үземнең кешене сынап карарга дип 3 пьеса яздым. Ничектер менә конкурслар буенча ул канат куеп җибәрә, иҗат кешесенә. Аның икесе инде 20-леккә керде, берсе менә җиңү яулады. Ләкин ул пьеса минем башында бер 10 ел йөри инде. 10 ел йөри, ул инде башында язылып беткән иде. Шуңа күрә аны әллә 2-3 көндә мин аны язып та куйдым. Ул шулай теге теле дә җиңел дип әйтүчеләргә җавап шулдыр, бәлки ул бик җиңел. Озак уйланды. Тиз язылды инде. Һәм әлбәттә пьеса ул бер хәл. Ләкин аның сәхнәгә чыккан спектакль булу ул бөтенләй икенче, аңа инде теге режиссер кулы артистларның уйнавында кушылгач, ул тагын да сез әйткәнчә яңгыраш таба икән. Анда хәтта теге язганда кайбер акцентларны уйлап та бетермисең, ул тагын да сәхнәдә ачылар шәй инде. Монда инде артистларның һәм режиссерның да сталыгыннан тора инде. Әлбәттә теге 10 ел элек килүе гаҗәп түгел. Безнең телгә һөҗүм дип әйтәбез, телне саклау проблемасы безнең күптән килә торган әйбер инде. Күптән авырткан җиребез инде ул, әйме? Менә бу сезнең спектакльдә дә читекченең читеге юк диләр, әйме? Гомерен тел саклауга, тел укытуга башлаган профессорларның оныклары ләммим татарча белмәйме? Әлбәттә теге көлке арашы, яшь аралашкан әйтелә инде анда бөтен нәрсә. Ләкин анда сез үзегезнең үк тәкъдимнәрегезне әйтәсез, ничәгә икәнлеген, әйме? Рус сүзе кулланган өчен акча алырга мәсәлән, әйме? Анда фәлән итәргә киресенчә, яки анда штраф салырга, яки акча түләргә. Хикмәт анда түгел, ләкин дәүләт институтлары, социаль институтлар эшләмәгән бер чорда телне саклау, гаиләгә калу аңлашыла инде. Без ничарадан бишара гаиләдә сакларга тиеш булачакбыз, әйме? Ләкин бөтен гаиләләр дә алай саклый алмый бит. Менә нишләргә дигән сорауга тирәнрәк уйлаганда, яки менә сәнән бу очракта сез үзегезнең мисалда ничексез? Ничек чыгасыз бу проблемадан? Чөнки бөтен кешенең алдына килеп баса торган проблема бу, телне саклау. Спектакльгә килгәндә ул аның жанры комедия бит инде. Ләкин ул теге спектакль буе анда көлеп утырсаң да, аның нигезендә трагедия та. Яшь аралаш көләсең. Яшь аралаш көләсең. Сез әйткәнчә, үзеннән үзе көлә алган милләт әле сәламәтлек билгесе бит инде. Шуңа күрә аның әйткәнемчә ул безнең трагедия. Ләкин инде ул сез әйткәнчә шушы алым белән бирелгән. Әлбәттә дәүләт бу бер спектакльдә генә бөтен тел проблемасын күтәреп бетереп булмый инде. Һәм ул мөмкин дә түгел, һәм ул монда бит әле тамашачыга кызыклы спектакль дә тәкъдим итү нәрсә бар. Уйланырга мәҗбүр итәләр. Таный торган үзе. Һәм бөтен проблемаларны күтәреп тамашачылар аны аңлап та бетерә алмаска мөмкин. Ләкин безнең җәмгыятьтә, безнең шартларда барыбер аңлашыла. Әгәр гаиләдә тел сакланмаса, ул инде аны хәтта нинди генә мөмкинлекләр тудырылса да, аны саклап булмый. Иң беренче барбыр гаиләдән башлана. Безнең шартларда бигрәк тә.
Ләкин сез әйткәнчә бер гаиләгә калдырып кайтырга ярамый. Без инде аны үзебезнең элек әйтәр идек, кухня дип кенә. Без аннан чыгарга тиешбез даирә. Безнең татар мохитен без киңәйтү өчен һәрвакыт эшләргә тиешбез. Ләкин күреп торасыз, бездән генә тормый бит. Бездән генә тормый. Әлбәттә, сез дә оныкларыгызны рәхәтләнеп чиста татар мәктәбендә утырыгыз. Мин дә улымны, кызымны гел татарча гына сөйләшә торган бөтен фәннәрне укытыр идем. Гел урамда да татарча сөйләүләрне ишетергә теләр идек. Ләкин безгә бит реаль чынбарлык белән яшәргә кирәк. Әлбәттә, кемнедер гаепләргә җиңел, ләкин иң башта сөйткәнчә үзеңнән башларга кирәк. Безнең дә менә урамнарга чыгып елаган кешеләребез бар. Йылы-йылы чыгышлар ясаган кешеләребез бар. Телебез бетә, милләттәшләребез ничексез дип, ләкин үзләренең уллары нинди оныктырмасы бар, уллары татарча белми. Без әгәр һәр татар кешесе үзеннән башламаса, безгә нинди дәүләт институтларында яшәргә кирәк. Әгәр син татар кешесе үзең татар баласы, оныгы тәрбияләп бирә алмасаң милләткә. Әлбәттә, миңа оныклар турында сөйләргә итә, гадәт әйтәләр бит инде. Шунда барабыз. Шун татар, оныгы татарча сөйләшкән татар дип. Шуңа күрә мин инде зурдан куып сөйләшергә миңа бәлки иртәрәктер дә, ләкин инде үзебезнең балаларда мин гаиләнең төп роль тотканын аңлыйм. Ике балам да татарча сөйләшә, татарча укыйлар. Шуңа күрә ул әлбәттә татарның үзенең гаиләсеннән башларга тиеш. Сез әйткәнчә бөтен кешеләр тәрбияләй алмый дисез бит инде. Бу чиракта инде менә безнең шушы матбугат, телевидение бу чиракта бигрәк тә безнең татар балаларына укырга җиңел китаплар, мультфильмнар, татарча уеннар, әйтик татарча аудио китаплар. Без шул яктан һәр ата-анага үзе татар телен мәсәлән өйрәтә алмый торган ата-анага шушындый кулланма булдырырга тиешбез. Ул инде бер сайт буламы менә анда кереп мультфильмда татарча карый ала бала рәхәтләнеп. Чөнки балага бары тик шул уен, иң кичкенә балаларга уеннар аша җәлеп итү җиңелрәк бит инде. Менә бу чиратта инде җаваплылык безнең өстә төшә инде. Балалар журналларына, китап чыгаручыларга, язучыларга һәм матбугат, телевидение хезмәткәрләренә дә. Менә яшь кеше буларак әйтәбез әле, үзегезнең менә бала үстерүче кеше буларак. Бу эшләп булырлык эшме ул? Кайбер кеше әйтергә мөмкин. Менә алар бит үзләре шул теге өлкәдә эшләгәнгә күрә генә шундый аларның. Эшләп булырлык эшме ул? Баланы шәһәр шартларында телдән биздермәү. Ник булмасын? Хәзер мин Назыйм абый сез игътибар итсәгез, авылга кайтасыз икән. Мәсәлән, сезнең аналарыгыз авыл баласыннан татарча яхшырак сөйләшергә мөмкин. Мин шуны күзәтә башладым. Һәр киресенчә хәзер шәһәрдә ниндидер бер катлам ата-аналар булды. Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Алар хайран күп һәм алар әдәбият сәнгать тирәсендә йөрүчеләрне түгел. Техник хезмәт башка җирләрдә эшләүчеләр дә. Алар балаларын шул татарча, татар телен, татар мөхитендә үстерергә тырышалар. Әйткәнемчә, бу инде тагын шул гаиләгә килеп терәлә. Менә бу тану димәктән спектакльдә прототиплар үзләрен танытучылар булдымы? Чөнки кай вакытта менә бу фәләннән алынган икән, бу тигән кеше түгелме икән дип профессорын яки анда фаласын, ниләр менә шундый нәрсәләр булдымы тәңгәл китерүләр? Миңа иң кызыгы, әйтик, гади тамашачыларның, бу әдәбият сәнгать дөньясыннан ерак булган тамашачыларның фикере кызык булды башта. Спектакльне карап кайткач, көлдек, кайттык та утырып елаучылар булганнар һәм әйтәләр инде улыбызга, балаларыбызга, оныкларыбызга беренче күргәндәй карадык. Чыннан да без булар белән бит бер ниндидер милләт турында, тарих турында сөйләшмибез. Гел нинди конкурста катнашасыз итәгә, нинди дәресләр, безнең сөйләшү ниндидер отчет формасында гына бар икән. Бер нинди әкиятләр сөйләү юк, бер нинди сөйләшү утыру юк. Әби бабайлар турында без иң башта үзебезнең аңладык бу эшләр белән шөгыльләнмәүзен диделәр. Прототипларга килгәндә аның прототипларын күп кеше таныган, күп кеше күп төрле кешене таныган. Күбесе үзен нәрсәне күрәсе килә, кемне? Әби бабайлар үзләрен күргәннәр, әтиәниләр, оныкларын танышлар бар. Хәтта шушы профессорларны да бик күп кешенең исемнәрен атадылар. Ул әлбәттә җыелма образ, ул барыбызда инде. Бөтенебездә. Бу спектакльнең яңгырашы да шуңа бәйледер мөгаен. Ул спектакльдә без барыбызда уйныйбыз. Шулай. Һәм аның әдәби әсәренең кеше дә шунда бит инде. Әгәр дә кеше шунда кемне булса танып, үзен таныпмы, башкасын таныпмы, шуннан әзрәк кенә булса гыйбрәт алып, дәрсе гыйбрәт алып кайтса, шуннан әйме Тукай әйтмешләр. Менә шуннан аның кеше шунда була инде. Бу беренче әсәрегез сәхнәгә куелган име? Беренче дебют спектакль. Һәм соңгысы булмас дип буларак кирәктер. Бармы андый планнар?
Әлбәттә, Сез менә җиңмәгәннәр арасында 20-леккә кергән арасында бар дип әйттегез әле. алар да бар. Аннан соң хәзер инде шушы Фәрит абый Бикшәнтәев белән эшләү дәверендә минем хайран гына осталык та тупланды дип әйтергә мөмкин. Чөнки без пьесаны спектакль булганча әле шактый гына эшләдек, эшкәрттек. Ниндидер күзаллау артты. Хәзер инде сәхнә артында артистлар белән аралашкач, күргәч, режиссер өчен шуңа күрә Аллаһ насыйп итте. Бәлки берәр булыр әле. Моңарчы әйтергә кирәк иде. Менә мондый проблемалар күтәрергә кирәк иде дигән фикер туды менә сезгә баш мөхәррир буларак та, әдәби әсәрләрдә дә. Чөнки миңа калса ничектер безнең аксакалларыбыз үзегез әйтмешле менә көндәлек тормыш белән яшиләр шикелле, шигырьләрдә чыгар шикелле, алар исәнлегендә белеп торабыз бимме. Ләкин менә шундый бүгенге көн кадагына суккан, кешене сискәндереп җибәрерлек әсәрләр сирәк, мин юк дип әйтә алмыйм. Юк дип әйтергә хакым юктыр, чөнки алар күренгәли. Әзрәк дигән фикердә түгелмесез? Дөрес әйтәсез, без ниндидер инерция буенча барабыз. Ул бит менә әдәбиятта да ниндидер бер дулкыннар килеп керә. Бер дулкын бездә бик озак интектердә инде теге бер кара әдәбият. Ниндидер теге көндәлек тормышка баткан бер кара әдәбият. Аннан соң теге ничектер бер типтарак тарихи жанрлар, әсәрләр булды инде. Сез әйткәнчә менә җәмгыятьнең бәгырен телә торган менә сискәндереп куя торган. Үзе ул теге мәңгелек темаларын да күтәргән, милли дә булган әсәрләр җитешмәй чыннан да. Андый әсәрләр чыга калса, кайта башындак була. Мисал өчен безнең журналда да әйтик, Рауия Шәйдуллина Мурат дигән авторыбыз Карт Шымыт хатирәсе дигән роман язды. Безнең өчен ул яңа автор иде инде һәрхәлдә журнал өчен. Монда барыбызга таныш 30-нчы еллар кебек. Шушы сөргенгә сөрелү, бер нәселнең күргән авырлыклары. Ләкин шул хәтле милли итеп язылган җигәртү белән. Аны укучылар инде чират торып укыдылар чыннан да. Китапханәләрдә дә, безнең тиражыбызга да тәэсир итте. Менә шундый теге халыктан чыккан, менә җан авазын белдергән әсәрләр җитешми, романнар. Амин булыр, Алла бирсә, теге бөтенләй юк дигән сүз түгел, бар, ләкин менә шу халыкның нәрсә теләгәнен белү шарт бит әле. Диагноз куелырга тиеш башта, әйме? Шуңа күрә соңгысы булмасын, үзегезнең дә әсәрләрегездә, спектакльләрдә килсәк тә, бу әсәрләргә килсәк тә, кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Марсет профессорларына күчәргә мәҗбүрбез. Төп сыйфатыгыз үзегезнең. Авыррак сорау әлбәттә, ләкин Бүген мактау шикелле килеп чыга бит инде. теләсәң дә җавап бирергә туры килә. Ихласлык дип уйлыйм инде. Мин һәр хәлдә шулай булырга тырышам. Шулай булмыйча буламы инде? Мин дә шулай дип уйлыйм. Иҗат кешесе шулай булганда гына аның чын йөзе дә беленәдер. Иратлардагы син югары бәя торган төп сыйфатлар. Иратларга хас. Асыл сыйфатлар. Әлбәттә үз сүзендә тору. Һәм инде әлбәттә теге үз сүзен кистереп әйтә алу ират булгарак. Һәм инде һәр нәрсәгә аның үз фикере булу, гаделлек инде. Намуслылык. Хатын-кызлардагы Бу сыйфатлар безнең кешедә кагыладыр инде мөгаен. Хатын-кызларга да шушы зирәклекне дәстәсәк, аларга да менә шушы сыйфатлар гомумән кешелеккә бит инде нәкъ шушы ихласлылык, намуслылык, ул кешелек туганнан бирле ул сыйфатлар иң төп сыйфатлар үзгәрмәйләр инде. Һәм үзгәрмәячәк тә. Нинди генә заман китсә дә, даталар ничек кенә үзгәрсә дә, ул сыйфатлар барып калачак инде. иң зур җитешсезлеге. Җитешсезлек. Ул бөтен укытучы баласында булган җитешсезлектер инде без инде бер кысада кеберәк яшибез. Чөнки укытучы баласы ул бит мәктәптә мәҗбүр Туганнан башлап, ярый ярамыйлар. Ярый ярамый да яшәргә тиеш теге. Әтисе әнисенең йөзенә кызыллык китермәскә тиеш, укырга тиеш. Сүгенергә тиеш түгел, булай булырга тиеш түгел. Укырга тиеш һәм тиеш түгел дигән әйберләрдә үтәсен, ул кысадан ахырсы гомер буена чыгып җитеп булмый ахырсы инде. Тормыш девизыгыз. Тормыш девиз андый мин менә уйлара туры килә, әле уйлаганым юк иде. Ярый, девиз ул тормыш яшәү инде ул, әйме? Менә ничек яшәүгез, ничек эшләүгез, алга таба шулай булсын. Рәхмәт, тапшыруга килүегез өчен, исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Бик рәхмәт. Дөньяда яхшылык белән начарлык янәшә йөри. Яхшылардан үрнәк алып, начарлардан гыйбрәт алып яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.